Тапшыруыбызның алдагы сәләме Иске Кулатка районы Бахтиевка авылына аша. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мәрьям Абзаловна Хабушева каршылый. Шушы онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны Оренбург шәһәреннән якыннары, Мөнирә апа балалары белән, Рауза апа һәм Наил абый балалары белән, Флюра апа һәм Рөстәм абый балалары белән, Азат абый һәм Фәния апа балалары белән котлыйлар. Безнең кадерле кешебез Бахтиевка авылының 8 еллык мәктәбен тәмамлап, Жадовка шәһәренең зоотехниклар техникумында укый. Язмыш яшь белгечне туган якларыннан бик ерак Самарканд шәһәренә яраткан яры җизнәбез Ракип Ахат улы белән алып китә. Аллага шөкер, бәхет, шатлыкка күмелеп, алар инде 46 ел матур гомер кичерәләр. Самарканд шәһәренә киткәч тә ул укуын дәвам итеп, зоотехниклар техникумын кызыл дипломга тәмамлый. Өлкә кулланучылар берлегендә озак еллар хезмәт итә. Ләкин барыбер кындык каны тамган җир үзенә тарта. Шуңа күрә алар янәдән матур өй җитештерәләр. Җизнәбезнең алтын куллары дияргә кирәк. Ул барын да үзе булдыра. Бу тормышта алар 3 балаларын тәрбияләп үстереп, бүгенге көндә 3 оныклары һәм 2 игезәк оныкчаларына шатланып яшиләр. Шын авыл кешеләре сыман кош-корт, мал-туар асрыйлар. Өстәвенә умартачылык белән шөгыльләнәләр. Әле бакчада яшелчә, җиләк-җимеш, чәчкә гөлләр үстерергә дә өлгерделәр алар. Кадерле без, менә синең матур юбилеең. Бу бәйрәмеңдә ихластан бәхет телибез. Бар алдагы көннәреңдә дә уңышлар һәм җиңеллек булсын. Саулыгың синең нык булсын. Туган якларга ешрак кайтып, аралашып яшәргә насыйп итсен. Бел, ниләр генә булмасын, без сине нык сагынып, хөрмәт итеп һәм яратып яшибез. Апабызның юбилее бу соң бәйрәм түгелме? Бәйрәмнәрнең дә бәйрәме, нык җылыта күңелне. 65-ң тулды менә, каяра вакыт узган, балачакның сурәтләре альбом эчендә тузган. Үсеп җиттек, әкрен генә картаерга өлгердек. Күпме шатлык, кайгыларын бергәләшеп кичердек. Алда безне гомерләрнең көтә бик матур чагы. Бәхет, шатлык, уңышлары, сөенеш көтә тагы. Уфтан макарап борылып узган гомерләреңә. Риза бул Алладан язган үткән бар көннәреңә. Котлыйбыз җаным сине без, юбилей матур узсын. Күңелең бүген бәхеткә, җан рәхәтенә тулсын. Хөрмәтле Мәрьям Абзаловна, юбилеегыз мубарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Киңәшемдә, минем тормышымда сыя сиңа йөрәк серләрең. Һәр чак кирәк синең киңәшләрең, чын күңелдән әйткән сүзләрең. Сиңа апа матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Сиңа апа матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Тылсымнарга иядер син апам, туганлыкның кадерен беләсең. Фәрештәдәй изге җаның белән безнең хәлгә һәр чак керәсең. Сиңа апа матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм